Каршы алу, затып калу кунакның бер хөрмәте. Сәлам дуслар, ТМ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунакларыбызны каршы алыгыз. Эстрадабызның популяр җырчылары, ТМ телеканалында музыкаль биеклек алып баручысы Ранил Нуриев һәм инде Татар җыры 2016 фестивале номинанты Рамил Галимҗанов. Сәлам җегетләр. Сәлам. Сәлам, Ранил, сәлам, Рамил. Ранил һәм Рамил ничек туры килеп тора бит, рифмага. Нәрсә алып килдегез? Рамил гомумән әле безнең беренче тапкыр, син инде беләсең традицияне. Шуңа күрә Рамилда башлыйбыз Рамил. Рамил. Мен инде Әйдәл. үзем Әлмәт шәһәреннән булгач, менә шундый Әлмәт шәһәрендә мәчет магнитик алып килдем сезгә, бәләкәй генә бүләк булса да. Зур иттереп алып, Зур иттереп аларбыз без моны Рамил. ябыштырып бирәсез холодильнигызга. Ябыштырып куябыз. Хәзер үк менә секундында ук ала бирсә. Рәхмәт, рәхмәт. Әлмәт. Сәлам. Ранил, син чират, син иде. Менә тапшыра күпме киләсең? 2014-тә алып килдең. Ранил 2014 дигән футболка, 2015-тә килдең. Ранил 2015 дигән. 16-нчы елда шаккат тора әле мине. 2016 булат. Шуннанмы? Шуннан бу син теге әйтинде, что принтлары бүтән. Рәсемнәре башка. Бу минем күрсәтимме сезгә? Күрсәт. Ранил Нуриев 2016. Ранил Нуриев 2016 шуңа күрә 2017-дә яңа принт булачак ала бирсә футболкаларында. Шуңа күрә 2017-дә мин көтеп чакыруны көтеп калам. Ай, оста син, Дирәк, бу безгәдер бит инде. Бу сезгә әлбәттә сезнең музейгызга һәм безнең тапшыруга бал, анда кайнатмалар, сезгә тузанмалар килсә, мен игәп кайтам. Җегетләр футболкасын кызларга бүләк итәрбез инде. Киләсәң бүләкләрегезгә зур рәхмәт. Тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Җегетләр, тапшыруыбызның шарты буенча бирелгән менә бу яшелчәләрдән һәм бүген безнең тавыктан, тавык итеннән сезгә нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Берәр төрле кайнар аш һәм берәр төрле салат, малат. Кем әйтә, кем нәрсә башлый? Кем нәрсә пешерәм дип әйтә иде. Мин башлыйм. Әйдә, Ранил, әйдә син. бу юлы теге Сингел кызыклы рецептлар пешерәсең инде ул. Чакып торасың инде үзең. Шулай. Гел мәш килә инде монда. Бу юлы мин тавыкның тулысынча тавыкны кулланмыйм, аның түшкәсен генә алачакмын. Һәм инде бу төп ризык булачак. Салатка килгәндә белмим әле, бәлки берәр төрле закуска булар. Әйтәмим, ансы инде Салат өчен әллә ни күп ингредиентлар да бүген димбә бар инде. Шулай да кызыграк бер эшләп карарбыз алабыз. Ярар. Уңышлар сиңа аңлашылды. Тавык түшкәсе әзерлибез бүген. Рамил, син гомумән пешерә беләсеңме, җегет? Пешергән бар инде. Башкалар турында беләм инде ансы. Шулай тракта тордыңмы? Ой, тракта торганда шу пешергә өйрәндем инде. Менә торган булгач җинә. Беләсең. Нәрсә? Аш пешерәм. Тукмач ашы. Ал без гадәттә ашарга күнеккән тукмачлардан берәрсәсе аерылачакмы? Белмим инде, нәрсә килеп чыгыр. Иң җиңел ысул сайладың инде бүген. Аш. Әллән калып. Салат. Бәлки төрле син кызыклы салат рецепты беләсеңдер. Сходу бер нәрсә килеп чыга инде. Рамилчә. Соңыннан карарбыз ди. Исем күрү. Сходу дигән салат яхшы. Эш башлаганчы егетләр, минем сезгә бер тәкъдимем бар. Уянып китәр өчен, шундый бер дәрт алыр өчен тәмле бер чәй эчсәк, шундый шәп булачак. Шуңа күрә әйдәгез, мин сезне чәй белән сыйлыйм әле бүген. Бик тәмле чәй. Шунда чәй. Рамил, синдә уялма. Ал, чәй синеке. Тәмле булсын чәйгез. Чәйләр кисәме булсын? Тәмле. Печеньене үзегез алып килергә җегетләр. Җегетләр, эш башладык. Әйдәгез. Тотыныгыз үзегезнең тавыкларыгызга. Арета тавыктан башлар бит инде эшне. Тавыкларыгызга. Бисмилла әйтеп, Рамил бит катышак каттырам диде бүген. Аш белән сезгә табалар кирәк буладыр бит бүген. Табалар, кәчтүрләр, кәчтүрләр. Синең кәчтүрәң, без аны кәчтүрне чыгарып куйган. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл Савыт-Саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп кәчтүр синеке. Сиңа таба кирәк? Икәү. Бездә күп табалар, Кукмара табалары. Шәп итеп кыздыралар, тәмле итеп кыздыралар. Менә Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Савыт-Саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча шәп Савыт-Сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм әлбәттә инде бар фирменный кибетләре Кукмарада бар Казаныбызда. Кирегез алыгыз һәм сыйфатлы табалар, Савыт-Сабалар белән инде
кулланыгыз егизде. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводына без зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Хобана. Менә булды. Я, безнең инде кунакларыбызга күшик, кунаклар турында кемнәр белми берникадәр мәгълүмат, Рамилнең сөйләгәне бар. Рамилне инде беләбез, Әлмәт җегете дип хәзер. Туган уразы Леногорск якларында шулай бит. Леногорский районы Промышлы авылы инде. Ормышлы авылы, кайнар сәлам диргән. Сәламнәр. Анда карыйлар безне. Карыйлар обязательно. Хәзер вакытта сине кем карап тора? Әти, Әти, яни, бөтен авылдашлар бер. Бөтен авыл җыелган ди. Сезнең йортыгызда хәзер. Барсын сәлам, Ранил. Ранил хәзерге вакыттан яши инчектер Мәскәүдә дип ишеткән идем мин. Нишисән дә. Нәрсә уныттың син анда Мәскәүдә? Менә мен анда Яшисең яшим. син анда? Юк, аңлашылды яши. Мәскәүдә Нәрсә эшләп яшим. яшисең? Нәрсә эшлисең гомумән? Мин сиңа сөйләгән Мин идем. икәнен әйткәннәр иде, модельный бизнеста дип. Кем әйтте аны? Кемдер әйтте, сату эшләре ачып җибәргән икән дип. Нәрсә генә сөйләмиләрен дияләр. Кемдер әйтә анда Мәскәү продюсер белән эшли. Бәлки ачыклык кертте сөйләгән. Нәрсә? Кай элешен сөйләргә ярый? Әлегә бер өлешендә сөйләргә ярам. Ярамый, бу әлегә сер. Әлегә сер. Бу инде проект булачак. Башта эше килеп чыкса инде, аннан соң сөйләрмен. Әле процесста. Эше килеп чыккач, акчасы күп булгач, капчык сырып торасың, бирәсең капчык. Ярар. Азан капчыкларына тутырып кайтырсың акчаларны бер заман. Ярар. Димәк, ул турыда бер нәрсә әйтмисең син. Юк. Мәскәү эшимсең? Бик ошый. А? Бик ошый. Нәрсәсе белән эшимсең? Мәскәү гомумән үзенең энергетикасы һәм темпы белән ошый менә. Әйе, дөрес әйтәсең. Анда темп тәмамлана кадәр сәгать иртәнге 5-ләрдә диләр. Халык сәгать 10-га бер рәхәтле җыклый, 12-дә генә эшкә чыга. Ярыста шул сүзләр. Кемдә ничек инде? Кемдә дә шулайдыр, кемдер бүтән төрлечә яши. Шуңа күрә минеке нормальный тормыш, Аллаһка шөкер. Мәскәүдә бик аз елмая дип әйтәләр бер-берсенә. Елмаймый да. Ансы шулай. Мин теге беренче көннәрнегә Мәскәүдә яши башлагач, дусларым миңа теге сөйлиләр инде. Ранил бик теге сәйри метрода йөргәндә. Так, метрода йөргән? Метрода йөргәндә дә бик сәйри теге. Елмаеп кешеләр белән исәнләшеп инде. Анда гомумән кеше исәнләшми һәм елмаймый дип әйттеләр. Бер-берсе белән. Әйе. Шәп икән. Үзебез сине бетте дә менә эшең. Менә хәзер солырга кирәк тавыкны. Рамил бик писып әле монда эшне. Я укымысың киткәнеңә. Юк, Аллаһка шөкер. Әле мин бит инде гомумән Мәскәүдә генә яшәмим бит. Мин Казанда да яшим, Мәскәүдә. Шуңа күрә хәзерге вакытта минем тормышымда шундый вакыт период ике шәһәрдә яшим. Ике шәһәрдә. Әйе. Чөнки монда туганнар әниләр, шуңа күрә Крутой кеше. Ике шәһәрдә. Я Әлмәт шәһәре ни хәлендә? Саласың әллә? Солырга кирәк. Син ярар, тулай тарафта син пешергәнсеңдер инде, шулай бит. Әйе, Хәзер көндәлек тормышта пешерәсеңме? Хәзер бик сирәк кенә. Сирәк кенә. Гадәттә бу эшне кем башкара? Хатын башкара. Хатының синең эше полиция дип ишеткән инде. Полициядә түгел, ЮХИДИ хезмәт өлкәсендә инде. ЮХИДИ хезмәтендә. Гаида. Бу җитә, Гаида дип әйтәр инде. Гаида, калган ничәсен бар? Калган торсын пока. Вакыты каламысың, яисә кайтып командагына бирәме? Так. Юк инде алай түгел. Рядовой Галимҗана. Деген нидә түгел бит. Формадан түгел. Ия формадан кайтыймы? Юк, гражданскийда. Ни, мәсәлән, ЮХИДИ хезмәткәре шалымнары чагыла башламадымы эшләү дәверендә? Пока юк әле. Гаиләгә сиздермиме? Юк, түгел. Булай иттереп, кул кагып, йодрык белән стелгә сугып. Андай бер булганы юк пока. Юк. Яхшы, инде улым 5 яшьлек бар беләбез. Малай Рамазан исемле инде. Обычно садикка йөри. 5 яшь. Җырлый, бии. Җырлый дип. Бармы җырга таланты музыкага, әтисен кебек? Садикта частушкалар җырлаталар бит әле. Менә бүтән түгел булды осенний бал. Бөтен бала җырлап чыкты. Рамазан менә минем җырлый алмады. Шигырь кебек сөйләп чыкты частушканы. Дипломатия. Игә байтты да рәхәтләнеп җырлый. Мен әйтәм, садикта җырларга иде, монда түгел. Мин үзем дә шулай. Ялсан идең инде. Бәләкәй чакта. Идә җырламыйсың, эштә генә җырлап кайтасың. Ой. Кемнәр белми, Рамилин эшли. Нефтче, мәдәният сарына эшләй. Анда җырчы вокалистмы? Җырчы вокалист. Бөтенесе дә әйдәде. Кайдан эшләтәләр шуны шундый. Я нигә син эшкә бәрәңгә тура куйдың? Турыйпка икән. Әле туктап калдым менә нәрсә. Дальше нәрсә эшләргә. Ну, аштан нәрсә бар инде? Ит бәрәңгә. Токмачлап пешерәм дигән дәлеме? Тукмашлар Ашын басасыңмы? Юк, сездән алып тормыйм. Ярый инде сез токмач басырсыз дип әйтмәгәч. Ансына рәхмәт. Ранил, син монда бик кызыклы процесс бара күреп торам. Әйе, без менә
күркә дип әйттем. Тавык. Түшкәсен тутырабыз сыр белән. Һәм безгә моны панировать кирәк. Панировать кыздырып алабыз либо он белән. Панировать табабыз. Бир әйдә берләр бармы? Панировочный сухарилар белән шулай бит. Әйе. Безнең кадәр бunda бит нәрсә Бармы? бар тиш. Күкәй он. Так. Булар ярыймы сиңа? Ярый. Ранил сиңгер шул кыланасың ул. Ничек? Туз да кирәк булар миңа, туз. Тузы булар тишене ярмагана. Мен барысын да үзем эшләме. Булды. Кысылмыйм. Барысын да үзем булдырасың. Әйе. Yok gel her vakit şu klansın ol diyeyim. Türlü evreler pişirip, yasap. Hani bizim istradımızda bir neçe kişine var senin gibi klan o şey. Әйе. Barmak olayın sonra alıp. Alın birisi Marat Galimov bulsa ikincisi sen. Bunların reseptlerini koyan koyarsın. İnternette. Төрлесен кайсындыр Bir tuğanlarım var hadi. Kızlar var bir tuğanlar. Ие, минем бит ике апам сеңлем бар, шуңа күрә миңа жайлы өйрәтеп торалар мине. Алар сeni öğreteme. Кайвакта мин дә аларны өйрәтәм. Hatta ki. Хәтта ки, ие. Ay. Хәзер менә моны кабызып җибәрсәк тә була. Verersin. Әйе, менә бу зуррагын. Чөнки без күркә, каян күркә шасын минем. Мәскәүдә үзеңә ашыгып пешерәсеңме яисә анда туплану урыннары бармы? Төрлечә була. Кайвакытта үзем иртән тиз генә бер иртәнге аш әзерләп атам, кайвакытта тизнә киреп ашап чыгам. Төрлечә була. Мәскәү ризыклары Татарстанныкынан аерыла беренчесе белән диде. Yok. Анда тәмлерәкләрдер. Аерылмый, шул бер бәяләр дә шул. Бәяләр дә шулмы? Бөтенләй бер шул. Кем әйтә Мәскәүдә кыйбатырак дип. Як инде. Шул ук. Бер келә бер шама. Ярамый синең. Миңа тёрка кирәк хәзер. Кишер кырыгы. Угыш, кырыш дибез менә. Шуны алыштырсаң да бу. Бу ашышымы барысында син Ошка ит койнап чыккач. белеп пешесең дип сөйләсәң барысын. Беләм кебек инде. Беләм кебек. Суганны булай гына әме? Суганны төркадан чыгарма. Беләм. Суганны булай гына күбелә генә турарсың, кисерсең. Я, Я. Рамил турда сөйләшеп син инде беләбез, апаң сеңнең бар икәнен. Рамилнең кемнәр белмәй икән инде. Бар инесе, полициядә эшли. Әйе, энекеш Ратный энекеш Руслан исемле. Полициядә эшли. Әлбәттә. Сök әлбәттә инде. Әйе. Һәм бар сеңлесе Илүзә. Илүзә мәктәптә укый әле шул үзебезнең Ормышлы авылында, 9нчы сыйныфта. Гаиләдә сездән башка менә музыкага тартылган кеше бармы менә? Әти, әни, сеңлең, энең бәлкем. Минем Үзләре әти өчен бәлкем җырлардар. әти үзе гармунда уйный. Гармунчы. Үзе җырлый. Бай мәҗлесләрдә инде әти белән яни җырламыйча Мәҗлес калдырмыйлар. йолдызлары инде. Әйе, Так. шулайрак. Димәк, сиңа җырга мәхәббәт алардан күчкән дип әйтергә була. Әйе, ойладым килә. Бер туганнарда? Бер туганнарда Әтиләрің үзенең сеңлегең менә син хәзер эстрадада әйме, сәнгать өлкәсендә дип әйтик. Җырчы булуын теләдеңме? Шундыр. Әйсә балаңның үсеп җиткәчәндә. үзләреннән тора инде, үзләренең теләге берсендә бит инде. Талантлары бар. Күңеленә кереп ул, әйе. Сеңлең. Сеңлем дә җырлый, братишка да җырлый. Әле миннән дә оттырып җибәрә братишка. Шу, Оялагана. бырмалары Әйе. моторрак, көчлерәк мәллә? Әле мәйтәм, Бырмалырак. полициядә белеп алсалар, мәйтәм җырлатырлар. Һәр бәйрәм саен. Әйе. Абай сине чакырга аламыйсың бәйрәмгә? Так, минем абай бар. Әйегез бүген полиция көне уңайыннан минем абайны чакырга алды. Юк, чакырган юк алай. Кара, Руслан. Солай ярамый бит инде. Ничә бабайны чакырмыйсың? Чакырга кирәк. Чакырырлар. Рамил, кара син моны ничек тырыша бу? Да. Беләсезме нигә тырышканын? Чөнки безнең тапшыруыбызда хәзер белгеч бар. Белгеч тапшыру ахырында килеп дегустациясында сезнең ризыкларны кабып карап, үзенең фикерен дәясен итәчәк. Кемдер җиңә, кемдер юк. Бәлкем тигезлек билгесе чыгар. Бит нәрсә булырга мөмкин. Так, безнең крәшебез дәвам итә. Син ничек торып торасың моны, Рамил? Мен моны сүндерергә тырышай. Менә бу өстенә бар. Булды әле инде өстенә. Бу әле булмады, булачак. Көтәбез. Я, безнең Рамил өйләнгән булса, син бит әле. Син һаман да өйләнгән, һаман да буйдак җегет инде. Бу сораусыз Бик калып күп булмый. кызлар кызыга диләр инде сиңа. Диләр генә. Бик баналь сорау инде. Айшан диләр. Каян белдең?
Мен бер Бар юлы ма горизонтта чынап та мәсәлән? горизонтта теге планка куйдым. планнар бар әлбәттә, 5 ләкин яшькә кадәр өйләнәм дип. ләкин менә бер юлы бер интервью вакытында әйтеп җибәргәнмен 30 яшьтә өйләнәм дип. Шуңа күрә Инде хәл. кая гына килмә бөтен җирәсәләр 30 тулды, кайчан туй. Шуңа күрә мен әйтәм, тиздән була, әле бит 30 бара бит әле һаман. 30 бидәл 39-а хәтта бар. Әйе. Шуңа күрә Димәк, әле планнар син бар директор яулаган әлбәттә. кеше юк. Әлегә юк, ләкин шундый теге гаилә теләге бар инде. Гаилә сау теләге, гаилә булдыру теләге, булдыру теләге. Иң күбрәгедер инде бала. Менә мин ахырда Бала ясау теләге бар ди. Күпкә. Димәк, гаилә булдыру теләге бар. Әйе, гаилә булдыру теләге бар. Ләкин хәзерге вакытта мин теге холостяк. Шуңа күрә ашауларны мин үзем пешерәм. Һәм бүген дә менә моны бүтән сорауларны бирә торалар Рамилгә. Минем яна хәзер. Әйдә. Әйтеп кенә алыйм, хәзер миңа кирәк булачак томат пастасы. Без Әйе. бу томат пастасын салабыз менә мондый савытка. Салатыр әйе. Моны ярыйдыр бит инде. Ярый, әлбәттә. Менә байтырып салабыз, җәябез Әйе. тиз генә. Һәм шушы паста өстенә без чыгарабыз безнең тавыгыбызны. Сез карый торсың да, Әйе. Ну, Соя сырысы килгән ясен тагын бер әйтәсем килгән иде. Әйт әле. Син булган бит әлкәсен ТМТV каналында. Әйе. Кызлар белән да. Әйе. Кызлар сөйләдең. Җиңүче кыз белән аралашасың әле һаман да. Юк, кызганчыкка шаралашмыйбыз. Нәрсә булып бит бу мөнәсәбәттә? Ул бетте просто. Просто. Әйе, шуңа күрә андый теге кастинглар минем өчен Ул пиар гына булды инде. пиар ход дип кенә дип әйтсә бу. Менә шулай итеп өстенә тагын сибәбез дә һәм тыгып җибәрәбез духовка. Уже? 180 градуска кирәк Я менә. сез аны Рамил син дә хәлләрен чикмәндә. Нормально менә суган турыйм. Пушка. Синең яратып ашый торган ризыгың бар менә. Татар халык ашларын яратасыңмы син? Япон халык ашларын яратасыңмы син? Япон Кайсы икән, ашлар ашап иң караган күңелле? юк иде. Хатынып пешергән ризыклар. Әниеңнеке. Линагор Ну. Хөрмәтнеке. Әтияне пешергән, хатын пешергән шуны ярата инде мин. Хатының ыстак ашы кешеме? Әйбәт пешерә. Гадәттә менә гаиләдә нәрсә? Беренче ашлармы, икенче ашлармы? Булар төрле гаиләләр. Беренче аш, Күбрәк. күрәгә. Шупалы ризыгын. Бала. Ит ашыйсыз инде. Ит ашыйбыз, бүтән бер ашыйбыз. Нәрсә бар? Нәрсә бар, бүтән ашыйбыз. Күренмештер. Сизелә. Сизелә. Ярар, достар, инде без дәвам итик тапшыруыбызны. Һәм күреп торасыз, нинди матур аш-су бүлмәсебезнең, Шыйба? Бик ошый. Шуны ишәп. Үзебезгә дә бик шыйм. Әлеге искиткеч матур, шәп аш-су бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Центр мебели кибетенә без чиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Шулай күреп торасыз, нинди матур ачык төсләргә бай эшләнмәләребез бар безнең. Шундый сүрәтләр, аларны безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясый. Индиго компаниясына шулай ук рәхмәтләребезне белдерәбез. Рекламага китәр вакыт җитте. Һәм әйдә, реклама киткәндә без моны инде духовка пешкә тыгып җибәрик инде. Так, әйдә. Әзер була торсын. Ничә минут пешә анда? Бу 20 минут 180 градуста пешерәт. Булат, чын дөресен әйтәм сиңа, чын дөресен әйтәм. Бу ризыкны бүген беренче тапкыр пешереп карыйм үзем. Һәм бу рецепт Мәскәүдән дусларымнан килгән рецепт. Син күргән бар инде әзерләгәннәр. Ашап караган бар, ничек килеп чыкканын бүген әйтә алмыйм әлегә. Хәзер тикшереп карарбыз. Дуслар, мин бу тавыкларны затам мичкә, менә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта көрәшчеләр Ранил Нуриев белән Рамил Галимҗанов. Ничек ул чыга, инде эшнең яртысы бетте дигән сүз. Рамилнең тавыгы пешеп чыга, кебек. Син тагын суган нәрсәгә турыйсың, аңламадым. Салатка. А? Салатка. Салаткамы? Әйе. Ага, яхшы. Турыда, суган кишер килгәннән бирле бәрәңгесен турап куйды. Син бу бөтен бәрәңгедә монда ашамакчы буласың әле. Рамил, мин дә ышандым хәзер, ышандым син. Кухняга бөтенләй теге. Кергән бар. Шунда кергәнең бар, ашырга гына. Тик пешергәнем юк кебек. А? Бу инде. Як инде. Бик кереп. Ранил, бүген Ранил нәрсәләр булды син нәрсә әзер түгел. Барысы әзер була ала берсенә хату суганны гына без турап бетерәбез дә. Һәм кыздырабыз гөмбә белән. Рамилга карап торам, гөмбәсен нәберлә тими ул.
Миңа Гүмбә керек буламы берсе бүген? гүмбәсен. Гүмбә керек буламы? Yok, мен аш пішірем. Я гүмбә керек ма? Менә миңа гүмбә кирәк иде. Ләкин тавыкны барсы кирәк. Мин сиңа тавыкны бирә алам. Белесеңме, тукмачлы ашка гүмбә дә салып җибәрсәң, шундый тәмле була диләр. Ярар, вакыт бирде битне хәзер. Бу гүмбәләр Бузмегенде татар халкы. Рәхмәт. Рәхмәт. Карале, бер сорау бирәсе килгән, беләсең, иләне турында сөйләп, син булачак хатыныңның әйтеген деме? Ярар, җиңдеңде син иләнергә. Пешерә белүе мөһимме синең өчен? Ул Нәрсә мәсәлән, белергә тиеш? Нәрсә? пешерә белергә тиешме ул? Пешерә белергә? Әйе, гомумән кызлар пешерә белергә тиешме? Яисә анысы мөһим түгел? Соң инде теге баналь әйберләрне инде әлбәттә пешерә белергә тиеш. Ул баналь нәрсә, йомака калдыру. Юк инде теге Ну, баналь бер теге гүбәдия. гөбәди Бәлеш. яратам. Бәлеш гөбәди яратам. Ну, минем уйлавымча пешерә белергә тиештер. Әгәр дә бик Яраткан ничек тә әгәр дә бик яратам икән дип пешерә белми икән, өйрәтермен. Мин бит менә бераз булса да пешерә беләм. Опыт бар. Ярар, ул яктан син бик демократичный. Әйе. Яхшы, әйдәгез иҗат турында сөйләшик, җырларыгыз турында. Соңгы вакытта иҗатта нинди үзгәрешләр бар? Ул үзгәрешләр кай якка таба? Нәрсә белән яшисез? Син иҗаттан китмәгәнсеңдер бит әле. Юк, Аллаһка шөкер. Аңлашыла инде син музыкаль биеклек Әле. дигән картал барасың. Әйе, менә хәзер күптән түгел генә бер көй яздым. Шул көйгә Үзең көй яздың. әйе, мин бит үзем язам, кайбер җырларга килә. Шуңа күрә хәзер Ләйлә Дәүләтова шигырь көтәм. Әле менә суза. Белмим, ник суза. Димәк, син баштан көй яздың, көйгә шигырь. Әйе, минем гомумән Ләйлә белән бергә иҗат иткән җырлар барса шулай. Башта мин көйне язам да, аннары ул сүзләр язышам. Менә. Алай икән. Хәзерге вакытта менә планда, проектта менә шушы җырны эшләп чыгу һәм тудыру. Рәхмәт. Рамил, синдә. Ниндирәк яңа җырлар иҗат итәсең? Яңа җырлар. Ниндирәк темалар, альбом, концертлар? Җырлар дип яңа җырлар күп инде аларның. Эшләтәсе бар. Җырлар күп, җибәрәләр. Әле эшләмәгән җырлар бар. Эшләмәгән җырлар бик күп, әйе. Ходай аста шуларны чыгарырга инде планда. Концертлар кайларда күреп була сине соңгы вакытта? Соңгы вакытта, хәзерге вакытта менә Илмир Сулейманов белән Аны концертларында концертларында катнашам, әйе. Анда очратырга була. Так. Ул инде солянкаларда тагын. Илмира күп җырлатамы концертында? Бер ике вакыт ясыйсыңмы? Төрлечә бер Ике. бер дүрт җырда инде. Әле дуэт та башкарабыз аның белән. Яңа дуэт, әйе. Концертка килсәләр ишетә алалар инде кешеләр. Аны парча солянка концертларында күреп буласың. Әйе. Әлегә үзеңнең сольный концертыңа әзерләнсеңме берәр ничә кадәр? Бәлкем Әлмәттә Ну, репертуар туплыйм инде әкренле. артист өчен иң төп нәрсә ул Әйе. репертуар. Менә бер диск чыгарсак бәлки. Әле диск чыкмадымы синең? Юк, әле юк. Күпме җырың бар инде? Ну, бер былай Сон 7-8 7-8 булган. 7-8 бар инде, Альбомга әйе. күп калмаган инде. күп калмады, әйе. Тагын 4-5 җыр булса, альбом да чыгарырга була ди. Аның каравы, әле синең альбомың чыкмаса, син бит инде Татар җыры фестиваленең тәмен татыган кеше инде. Шулай бит синең ике алтын бар. 2 алтын барыс бар, әйе. Алтын барсың бар. Алар кайда? Ырмышлыда. Син кайтып куйдыңмы, әтиәнәр? Бу җиңүне мин сезгә багышладым дип, Ну, баштан авылга алып кайттым инде. Күрсәттем. Күрсәттем, әйе, бөтен авыл Бөтен халкы. Әйе. Буенча йөреп чыкты бит Ырмышлыда. Әйе, безнең авылда әле югы янды, алтын барыс күргән югы. Шулай иттереп күрсәткәч инде өйгә алып кайттым. Әлмәткә алып кайтып, үземнең теге стенкада, нидә, полкада торалар, матур иттереп. Турында. Әйе. Әле быел син номинантта үзең. Әле бит без сорыйбыз белән монда татар җырының беренче әле чыккан вакытында катнашкан җырчыларда әмма нинди хис кичерешләр дип кичердегез дип ул вакытта. Аларны хәтерләмәскә мөмкин. Син бит әле качан гына чыгыш ясаган. Ул сиңа ниндидер җаваплылык истеме? Ул гомумән татар җыры фестивале синең өчен нәрсә ул? Ну, Татар җыры фестивалендә иң беренче тапкыр бик нык ничек әйтим. Әле катнашасымны белгәч, йоклап та булмады ул көнне. Шулай иттереп, Татар җырына килеп эләккәч, ну, кичерешләрне аңлатып бетереп булмый инде. Нык эмоция. Инде йоклап булмагач инде. Бертендә шулай бит. Әйе, шулай. Я, стилең өчен. Ранее син бит инде безнең татар җырында шулай. Минем Иң яхшы видеоклип, бер алтын барсын бар минем Иң яхшы шулай. видеоклип. Әниләрдә есть, стенкада тора. Әниләрдә квартирада.
Татар җырын күзәтеп барасыңмы елда? Күзәтеп барам инде әлбәттә. Шулай ук менә хәтта MTV премиясе барлыкка килде инде. Анда да минем нем бар, премиям бар улар. Бар. Минде дә бар. Синдә дә бармы? Минде дә бар. Шуңа күрә Минем хатымда бар ул. минем өчен синдә дә бар, белгәнемчә. Әйе, ну, минем өйдә бар. Синең дә бар, әйе. Гомумән, менә безнең татар җыры TMTV премиясе, ул бит инде безнең Татарстанда шундый теге фестиваль, шундый зур фестивальләрнең, Зур зур мәртәбәле, вакыйгаларның һәм глобаль. грандиоз шоуларның берсе. Шуңа күрә, әлбәттә, безгә генә түгел, теге артистларга түгел, халыкка да гомумән бу бик кызык һәм бу бер теге зур вакыйга булып тора. Шуңа күрә ләкин мин бик дулкынландым татар җырында чыгыш ясаганда. Ничек сизелмәгән иде булай. Белмим, сен хәтерләмисең бит инде. Хәтерләйм син чыгыш ясаганыңны. Бир. Әйе. TMTV премиясында киресенчә. Чөнки без анда алып бардык, хәтерләсәң. Син белән әтү инде күп ниләр, алып барышлар белән, әйе. Шуңа күрә менә шулай. Бу бик каты кайный башлый, әйе. Концертка килгәндә, концерт эшчәнлегеннән туктамагансыңдыр бит. Юк, концерт эшләгәндә туктамадым, ләкин алдан әйтеп куям сорауны биргәнче, сольный концерт әлегә эшләргә җыенмыйм. Чөнки минем булачак инде Алла бирсә, әлбәттә, ләкин мин теге бераз үземне сәер кешегә саныйм. Шуңа күрә минем өчен сольный концерт ул инде, беләсеңме, ул кеше сольный концертка килгәч, грандиоз менә теге татар җыры була бит инде, TMTV премиясе дип сөйләштек. Шундый тамаша һәм үзе бер бу концертның дөньясына кирип китәргә тиеш. Һәм аның өчен ут һәм тавыш белән дә эшләйсең. Әйе, менә мәсәлән, 11 сентябрь көнне программаның презентациясе булды. Ул теге ярты сәгатьлек кенә ни булды инде ул? Хәтта мин син чакырган, син килмәдең. Килә алмадым. Килә алмадың. Әлбәттә без ул концертны теге презентацияны нәкъ утлар белән эшләдек. Һәм шунда да бар иде әлбәттә. Ләкин бит кичкенә генә презентация. Концерт өчен дә күбрәк акча кирәк, күбрәк көчләр һәм күбрәк мөмкинлекләр кирәк. Шуңа күрә Мәскәүдә күп итеп акча. Шиндә шуңа күрә аннан соң концерт ясый. Син шулай дип беләсеңме? Мәскәүдә мин күп итеп акча эшлим дип. Мәскәүгә шуңа китәр бит акча эшләргә. Кем Мәскәүгә нәрсә өчен бара? Түләр буйым. Себергә баралар түгелме соң акча эшләргә? Шулаймыни? Шулай диләр, мин Себергә белмим. барып эшләр дә Мәскәүдә аннан соң шул акчаны туздыралар. Әйе. Акча беткәч Мәскәүгә тагын Себергә китәләр. Әйе, достар, безнең монда көрәшебез дәвам итә. Әйе. Көрәшәбез. Рамил хан. Әйе, тау булган микән инде. Рамил, синең тавыгыңда әзерләнеп бетә кебек инде анда. Инде әзерләп беткәндер инде ул. Әйе, бераздан тотыйм дигән безнең духовка шундыйрак. Син әгәр дә әйтсәң 20 минутка кирәк дип, гадәттә 30 минут була ул. Бу тавыкны алып, токмачлы аш исләре бар әле бүген. Biz minni күптән хәтерләмим менә безгә ашасың токмачлар шүрләр икән. Булмагандыр да. Истән дә чыкты инде ул. Без моны бары тик ботлардан гына пешердек. Бутларны кабый. Так. Әйе. Әйе, өйрәтмим, үзең өйрәт, ничек пешерәләр. Аса читкә алып куй. Ничек пешерәләр токмачлы ашны өйрәтәләр. Хәзер менә бу суган белән мине салабыз кишерне. Диләр салып күрсәтәләр. Так. Барысына саласыңмы ни? Кәчтүрлек кичкенәрәк бит Рамил. Барысында салмасмы син? Әйе, барысына салмыйм дияме? Кайсы бик күп булыр ул әйе. Так. Булды. Бәрәңгесен кайчан салалар? Бәрәңгесен әзер койнасын инде тәме чыксын. Кайнап чыксынмы? Әйе. Шуннан бәрәңгесен салырбыз. Ярар, син әле салатың нәрсә? Тукталып калды салат. Менә хәзер. Синең кияр, помидор салаты буламы? Яшелчәле? Җәйге салатмы? Летний салат булмый. Җәйге салат. Булды, Аллаһка шөкер. Син жюльен булдыңмы Ранил? Жюльен булмады, бу хәзер бик әйбәт бер тәти бер була бу. Тәти бер. Тәти бер исеме шундый тәти дип аталачак. Менә булай утырамы бу? Күреш нәрсә алдың кызыл. Булай утыра. Хәзер без бу борычны без фарширап әйтәбез. Нәкъ менә шушы ни белән? Ишне алмыйсыңмы ни? Алам инде, Ишне алмыйсың. кирәк бит инде. Барысын да алам менә бу әйттереп. Рәс. Ярар. Әйдәгез, тагын бер кат сөйләшик хәзер инде туган яклар турында. Рамил, синнән сорыйсым килә. Әйе. Туган үскән якларыңа еш кайтасыңмы, булгалыйсыңмы? Кайткач гына булышасыңмы анда нәрсәдер эшләп? Бәтеш. Почти
Атмосферен көтеріп тырышам енді мен Әлмәт шәһәрінен ерак түгел. 35 километр. 35 күнде. Почти атмосферен көтіп. Анда күн сайын қайтып жүрсең де бола? Вай. Манча кіріп, әтейінлерге булышып, шулай. Нәрсе белән шөгыльләнә әтиәннәр хәзерге вакытта авылда? Мал асыйлармы, юкмы? Бар инде менә әле. Сезгә җибәрергә эшмәтәннәр, сөтләр, эремчекләр. Шул авылдан киләме әле барысы да? Шулай инде. Тугандыр, бәрәңгедер. Шул бергә кайтып эшлибез дә инде. Әле малайың кул астына керә башладымы соң? Аңа эшләтәсеңме эшләп? Кулым. Әзрәк Эшләп башлаганда булыша инде, булыша. Нормально. Инде эшләр башкара. Нәрсә әйтәсең, шуны эшли бәрәңге. Ну, бәрәңге җыйганда булыша инде. Ашаганда, бәрәңге ашаганда булыша. Ашаганда бик ашамый инде алай. Нишләп? Әтисенә ашамаган менә. Ну, мин үзем дә әле, ни? Кашан рашы башлаган. Кашан гына ашый башладым. Өйләнгәч? Өйләнгәч кенә, элек ябык кына идем. Шуңа Кашык бирәлме каш? Ранил тазарасын килмәсә, өйләнмә. Соң мин булайдан да ябык. Мин бөтенләй башка тарихтан дип, мин бөтенләй башка. Кашык бирәлме ябык? Ранил булды бу сине? Булды, сүндер. Торсын шунда. Турсыңмы? Турсы әле. Торсы әле кашык кына бирсәм, менә мин тутырыр идем. Шунда. Ранил, Әйе. Ихтибар белән. тахат. Син Ранил, Мәскәү, Казаннан кала. Син Не эшлисең? Кая яшисең? Кайсы авылга кайтканың бар? Авылга кайтасыңмы син? Авыл белән элемтә бармы син? Хәзерге Инде булса бер авыл бик белән. үк юк. Кызганычка каршы, ләкин Әтнә районы белән Балташ районы инде шул Әтиәниләрнең авылы. Әшәй көне алганмы соң? Бала чакта без гомумән авылда гына яшәдек. Менә җәйге каникуллар, көзге, язгы. Шунда җибәрәләр иде июньдә башында. Әйе. Августта килеп алалар. Шуңа күрә безнең элемтә менә Хәзер анда авылда калдымы соң? Йорт, нигез, әтиәннәрнең. Әйе, калды, әлбәттә. Яшиләр, абыйлар яши. Ләкин кызганычка каршы мин теге еш кайтып йөри алмыйм анда хәзерге вакытта. Чөнки кай вакытта әниләрне дә бик сирәк күрергә туры килә. Инде иҗаттасың, серле иҗат. Әйе, серле Генә иҗат. буламы әллә? Берәү генә була, әйе. Сиңа бурыч кирәкме соң? Кирәкмәсә мин анысын да эшләп Кирәк, атам. кирәк. Юкмы бүтән? Юк, Бөтен юк. бурыччыл гына. Бу җитә ул. миңа җитә. Бысы закуска калыр. Миңа җитәчәк. Хәтерләсәң, Ранил безнең тапшырыбызга беренче килгән кешеләрне без катнашучыларны гел җырлатадыр. Әйе, мин дә җырлатам. Ул традиция бар икән безнең бүгендә. Сакланып килде. Бүгенге көнгә кадәр. Тырышып Шуңа башланса да, Рамил бик тырыша инде бүген. Рамилнең тырышлыгына хайран калырлык. Я, токмачлар ашыбыз мен дирез бүген. Ашыбыз кадәр ясак. Или токмачлар аш астына бер җырлап җибәрәләр. Нәрсә җибәрик? Сен туктатып сиңа нәрсә кирәк? Миңа хәзер менә шушы бурычны һәм бәрәңгене духовка тыгыр өчен берәр савыт кирәк. Сиңа бирсәң, Рамилнең җырын ой, рәхмәт. Син бәрәңгене ничек атасың соңында? Ничек саласың? Шо бөтен килеш кенәме? Әйе, бөтен килеш шампурга тыгып. Бик кызык я. Рамил, җырлатмыйча җибәрмибез инде барыбер, аңлыйсың. Өзүң яраткан бер җырның репертуарында күңелгә иң якын җыр ул инде җыр. Бармы инде җыр? Ул күгендә ул җырлар. Нәрсә җырлый микән инде? Бер веселрак җырлар. Син соңгы вакытта менә бераз темповой, күңеллерәк җырларда җырлый башладың, абылай син инде. Романтик җырчы дидек, лирик җырчы. Яшибез дигән җырлап карыйк. Әйдә яшибез. Эх, дусларым, дөнья бит ул табышмак. Яшәргә тырышабыз, табышмактан калышмак. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп торсынга. Хей, Яшәргә сынай безгә. Амин, рәхмәт. Амин. Токмачлы аш пешсенгә. Хәзер Күрсәт. Инде кызыгы бер шейсең монда син. менә бәрәңгене шулай итеп шәп карыйсы килә әле. Менә шулай Шул тыгып. алып чыга дисең духовкада шул тиз арада. Әйе, әлбәттә пешеп чыгар. Ярар, әзерләтер. Син әгә ул берне эшләтер, мен инде кабаттан безнең тапшырыбызның спонсорларына күчим әле. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм игътибар, Кукмара мәрмәр исекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга
ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм шиннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз һәм игътибар. Кукмара табаларын алганда, аның төбенә игътибар итегез, сонда фирменный Кукмар дигән логотип булырга тиеш. Бар тик сыйфатлы шәп табалар гына алыгыз. Генераль спонсорыбызга зур рәхмәт. Ә инде безне әлеге матур аш су бүлмәсе белән Центр мебели кибете тәэмин иттек. Центр мебели кибете мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан. Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шулай ук аш су бүлмәсе өчен әлеге матур эшләнмәләр аларны безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясый. Индиго компаниясына шулай ук рәхмәтләребезне белдерәбез. Ранил, мин күреп торам, нәрсә эшлисең син? Нәрсә бу? Нәрсә бу? Мин хәзер шушы Инде спираль бу. бу Бәрәңгеле спираль. спиральгә әйләндереп, Мен су каян күрдең инде бу рецептны? Бер кемдә дә булай ясаганы юк. Әйтмим әле. Һә без менә шушыны шампурга утыртабыз менә булай. Һәм сырлап, сыр белән тузлап, борычлап, җен үләннәр салып, духовка җибәрәбез һәм матур итеп сервировать итәбез. Менә шулай. Бу инде берничә бу гарнир урына булачакмы әллә? Бу гарнир, әлбәттә, тавыкка гарнир бу. Булды. Аңлашылды, бик кызыклы. Менә үзендә яшәп карыйсым килә бер. Әйдә берсен шап карыйсыңмы? Әйдәле. Мә. Эксперимент. Берничә минуттан безгә инде сезне затырга кирәк булачак, башка бүлмәгә. Хәзер монда белгечебез киләчәк, дегустатор. Әйдәгез бу эшләрне без тәмамлыйк. Синең Рамил. Бәрәңгене салырга кирәк. Бәрәңгене салырга кирәк. Менә син бәрәңгене сал, син менә бит. Күп салмайм бәрәңгене. Тукмачлар да бәрәңге бик күп булырга тиеш түгел. Алтын кагыйдә. Яме? Адигә син 3-4 генә түгел. Булмыймы әллә? Хәзер. Ярар. Рамил бу эшне башкара тора. Мә, шап карыйсыңмы монда? Әйдә, мин менә шундый спираль ясап карамакчы булам. Бәрәңге белән. Бер су. Менә тыгасың, әйдә. Менә шулай. Күрдеңме? Әйдә, һәм шак белән барасың. Кайдан башларга кирәк аны? Менә иң кырыйдан. Карагыз әле. Искис төбенә хәликис. Җиңел бит бу. Әйе. Ток Була бит тик бу. туры булсын, яме, менә монда туры бар. Туры була инде о. Мин кисимдә турыда булсын ди. Ранил, Әу. син моны белән ничә тапкырдан өйрәндең? Бүген менә икенче тапкыр гына шап карыйм. Кисеп карыйсың. Әйе. Синең моңа осталыгың бар димәк. Белмим. Дуслар, минеке килеп чыкмады, ярар. Хәзер реклама барышында мин кабаттан башка бәрәңгене алып бу берне эшләп карармын. Рамилнең тукмаш саласы калды, бәрәңгесе бар, салаты инде әзер диярлек синең. Минем Салат булачакмы бүгін? Бераз кабынлыкка гына булачак. Салатка менә салатына закуска булачак. Димәк, эшләребез тамам. Хәзер җегетләрне затабыз башка бүлмәгә. Әйе. Ә сез бу вакытта тәмле көрәштә реклама карагыз. Достар, тәмле көрәшебездә дегустация сыр вакыт килеп җитте. Һәм таныш булыгыз безнең белгеч дегустаторыбыз Дублин, Ирландия пабы шеф-повары Кубрат Акмал. Кубрат, сәлам. Сәнсез. Әйе, сәлам. Ничек сиңа безнең аш су бүлмәсе? Матурмы? Бигрәк тә ямлы. Тәмле бит, нурлы. Нурлы. Иң мөһиме. Я синең әле безнең тапшырыбызда беренче тапкыр. Тапшырыбызның шарты буенча безгә килә монда 2 артист пешереп карыйлар. Ризыклары бер төрле икесенең дә. Дөресрәге ингредиентлар әйтгәндә яшелчәләр, итләр. Һәм алардан нәрсәләр әзерләргә тиеш. Бу як катнашучыбыз бүген безнең монда тавык иде. Тавык пешерде дә, чын үзебезчә татар тукмачлы аш пешерде. Татар халкының яратқан ашын тукмачлы аш. Үзенчә. Һәм бер салат. Я, сиңа тәкъдим итәм аштан башлап карага. Менә синең кашыгың. Син монда аш булганмы, юкмы, кай җире килеп җитмәгәнме, аны булай эшләмиләр, булай эшлиләр, тәмле, юк, үзеңнең фикереңне әйтә аласың, яме? Мондай ашны тукмаш ашын килен ашы дип. Килен ашы, диергә була. Һәм бу Безнең тукмашның ага. нәзеклеге белән нитә билгеләнә. Монда беләсеңме, ул үзе кисмәде тукмаш. Күбрәк лагманга ашаган. Лагман булсын. Килен лагманы. Тузы буенча әйбәт. Ләкин монда бер лимон кисәгә куйыр. Салырга кирәк. Тукмачлы ашка лимон салыр. Ул жирны, өстәге жирны Бераз, тарката инде. Тарката һәм тәме үзгәрә ашның. Булай тәме булганмы? Булай әйбәт, тузы буенча әйбәт. Бәрәңгесе бик күп түгелме? Юк, әйбәт. Яхшы, ярар. Тик менә салатын да калып кара. Салаты инде җәйге салат.
Yeşilçe bilen. Әйе, Бакчага монда барып. сыр да бар, бірақ сырында ул токыдан гына угыштан уып салды. Кадыр сарымсагы да буларга тиеш. Ләкмәдеме? Так. Тәмле, ләкин мезек салат. Мәзәк? Мезек. Ни өчен мәзәк әдәйт әле? Без мәзәкләр яратабыз. Үзенең мәддәләре буенча мезек. Так. Инде мәддәсе артык, мәнәсәсе. Монда артык, әлбәттә монда сыр артык. Yeşilçe bilen sırın çıkıyorsun. Тәлә салмыйлар бер кашанда яшәшәгә сыр. Монда салатны беренче тапкыр күрәм. Бәлкем теге, бәлкем оригинал буладыр ошо. Сездә мәсәлән монда чираты буларымы? Дублинда. Өйдә эшләргә мондай салатны ярый. Тәмле, ләкин Рестораннарда? ресторанга юк. Кунак чакырганда юк. Кунак Бар үзең өчен генә. күпкәләр дип куркам. Менә шундый мәзәк җәйге салат булды бу. Ярар киттек алга таба. Хәзер икенче катнашучыбыз. Ул бүген салат ясап тормады. Аның каравы ул ниндидер бер кабымлык закуска дип әйтәбез, закуска ясады. Салат урынына кыяр помидорларны мәле бизәлешәдән чыкшы үзенчә эшләде бу җегет. Бу егет була инде. Әйе, егет кеше, монда да егет кеше, монда да егет кеше. Алдан әйтеп куям. Тавыкның түшкәсен алып, аны ярып, içine сыр салып, анысын ынлап панировка ясады да монда. Батырды ул аны менә шул томат пастасына, исенә томат пастасы салды да духовкага затты. Алды, менә ул әзер булырга тиеш. Рәсми эш әйтеп. Әйе, бәрәңгене инде үзенчә кызык итеп нашып итеп, белмим. Mesela bu шампурга башта салды да дисәгә кадады да, аннан соң инде кисеп чыкты. Шундый гармошка киеп чыкты монда. Я койсына башлыйсың. Белмим, шундый матур. Бетнесе бик матур. Матур белән бузырга куркам. Беләсеңме, менә буны алдан әйтеп куйды. Менә бу кисегез икегә уртага диде. Әйдә, син үзең башкарып куябыз. Мария шеф поварлар. Кирәк кисек икегә кисә, уртасына чилки уртасына сыр да бар. Сырлы җирдә эләксен ди. Һәм тагын бер җиренә кисеп алырга. Ага. Әйе. Шулай калсын дип миңа өйрәтеп калдырды инде. Кисәдер. Әйдә, карыйк. Чирәк булган икән, без тамашачылар күрсәтик. Ага. Бик матур күренә. Я берәр җир эшен калып кар инде, мә. Сыры белән. Томатный пастасы монда артыграк, конечно. Күбрәк салган, әйме? Күбрәк салган. Әзрәк кирәк. Яшел тәм бик Бирә. бик нык бирә. Аның белән эшләп табыз. Тулысынча тәген Бик тәмле. тәмле һәм бик тәмле. Рестораннарда бирерлек. Бирерлек. Томат пастасы булмаса, Басыс бик артык булмаса, әйе. булай бетем. Бәрәңгесенә калып бара. Ну, бәрәңгесе пешкән микән әйтә алмыйм. Бәрәңгесе вакыты җитмәскә мөмкин. Пешкән. Бәрәңгесе пешкән. Пешкән. Бик курыккан инде пешмәс ди бәрәңгесен. Алайса, молодец булдырган. Тәме буенча тәмлеме? Тозу әйбәт, тәме әйбәт. Яхшы. Менә мондый үзенә жульенны хәтерләтүче әйбер. Моны тырышкан Ул инде башта ул. бырычка салды да әйме? Бырычны асымы кисте, эшлештәргә куйды инде. Кыландырды. Әйдә. Там бырычын калып карсың, монсын эшенә белмим, эшләгәнме? Брошу менә бик аппетит выглядит. Так. Ияле. Моны әле беркем дә калып карамады, дегустация ясап өлгермәделәр. Не басам, достойный рызык. Не моны ресторанга биреп була. Шакырыгыз. Бу җегете безнең, мин сиңа әйтәм, хәзер монда безнең башта нәтиҗә чыгарга килмәде, ортага басабыз. Йотып бетерәбез. Я күбрәк. Нәтиҗә ясарга вакыт җитте. Әйдә, кимчелекләрне, өстенлекләрне әйтеп чыкты инде. Бу беренче, яисә бу икенче, бонсы икенче, бонсы гран-при. Бу яклы катнашучы. Минуслары бик күп аның. Тик мезек салат, менә беренче тапкыр шундый салатны карап калдым. Мин карап карамадым. Мәзәк салат. Мезек бигрәк сәер дип әйтәм. Аш, гади аш инде ул, аны бернинди хикмәте дә юк. Менә шулай. Җегет. Ярар. Бу як. Бу як менә тырышкан, күренеп тора. Бик тәмле булган, ләкин менә тавык томатный пастасы бигрәк күп киткән. Яшькелт тәм күбрәк. Үзенеке түгел, безнеке булгач тондырды инде. Да. Үзе алып килгән булса әле бераз экономия саган булыр иде. Иде авай тундырмыйсың инде. Тондырмыйсың, юк, иде аны хәтта салмыйсың бик күп. Димәк, җиңүче, Димәк, җиңүче сул якта катнашучы. Монда безнең татар эстрадасының популяр җырчысы Ранил Нуриев, бу якта Рамил Галимҗанов иде. Шул эстрадабызның яшь популяр җырчысы, әле беренче альбомнары әле чыгып та өлгермәде. Альбомнарын әзерләп бетергәч,
Шығарғаш инде бәлкім пішіріге де үйренер, шәбеттіріп. Бәлкім керек деп болмас. Бәлкім пішірі керек те болмас. Енді Құбырат сенімден собыллашқанша, мен сені шей білен сыйламақшы болам. Бит тәмлі шейлеріміз бар. Ғадетте, сотарларда шей битінде ашаға шей ішелер. Әлбәттә. Тәмлі аштарыны ашадым. Қазір енді тәмлі шейлерімізді де ішелер. Міне бұл, Құбырат әйлі шей ішіп жіберейік. Қалі кіртіп жібере. Ғымен үзіні бик яқшы хисте башысын әлігі шейден, сен ала қазей шейі. Біз әдарлар бітінде шей ішке жігіл, әдірсәге ашашаға шей ішеміз. Бізде тотарларда гел шейшелерін қойрық. Бізде шойдар бит. 30 градус іссіз болса да шей ішеміз біз. Салқын болса да 30 градус шей ішеміз. Құбырат бик зор рахмет келгенің үшін, енді білгілеріне қойғаның үшін, нәтиже жасағаның үшін, әмин біздің тамашашыларымызға ескертшірем. Біздің бүгін білгіш ролінде Дублин Ирландия пабы шеф-повары Құбырат Ақмалиев. Құбырат, зор рахмет. Рахмет Қонай. Құбырат, брат, рахмет. Оңышлар сізге. Сізге де. Тағын шылай келгелі шейлер керек болса кір, шей білін сыйлап шығарыбыз. Шақырабыз жігітлерімізді Ранилні һәм Рамилні. Жігітлер, білгішіміз келді, ашап қарады ризықларыңызны өз бәйесін айтты. Бәйне сейлейм ме? Әйді. Осылдан баштақ. Бұл яқтан Рамил. Давай. Сен келе башадың, сен аңладың енді барысын да? Сразу. Салатына ашап қарады, бұл бик мәзәк салат болған де. Дәмді болды. Мәзәк салат, әкәмәт салат, мәзәк салат дейді. Мұнда нәрсесі ортақ нәрсесі мәзәк салат. Мұндайға сыр салмайлар дейді. Сыр салмайлар дейді. Иде нәрсе салсам да әрі, енді өзің үшін болса дейді. Қонақтар келгенде ресторанларда анда айттырып ішлемейлер дейді. Шул аның фикері, яңы сөздері шул, ничек барышпа деп етем. Аша келгенде, бұл көбірек лагманға шығамы дейді тұқмашы беремді. Келін тұқмашы деп етті енді, келін тұқмашы. Ғап қарады, ашы бойынша тұзы орында, барысы да орында, аның бір нәрсесі пішкен. Бірден бір, мен да лимонғана біраз салар емде. Майлылығын біраз әйе, май, бір сірәгі лимон, майны тұр қатсын үшін. Нашыл. Қалғанда бек бейленер орын тапмады. Нашыл, аның фикірі. Әйттім, нешік бар шылай деп. Әлі иленерге, әлі шымарға. Сенің, Ранил, ең бірінші итні қауып қарады, ит пішкен, бик тәмлі. Бірден бір сенің мұнда томат пастасы бик көп дейді. Ол әшкелтімірек тәм беріп тұра. Бұрыш жасаның гаршит болайын. Гаршит, да. Бәлкі пастасы шондай тұр. Пастасы көбірек болған дейді. Мен де пастаны кемірек салар енді. Әм екіншіден бәрәңгіні қойып қарады, бәрәңгі пішкен, барысы да орында, тәмлі, яқшы мұнда. Тілтір сидерлік бүгін. Міне бұл резоны қойып қарады, міне мұнысы ескет кешті. Міне мұнысын рәхетлән ресторанларда беруге болады, сыйларға болады. Бик тәмлі, бик ұшатты. Міне бұл бұрыш ішіндегі болған сенің гімбә бит әлі ме? Гімбә, суған, һәм сыр. Ашын бик ұшатты, бик тәмлі болған деп тәртіп. Һәм ғұм алғанда енді мұнда ештексіз, бір сөзсіз бұяқ жеңіп шықты, үшінші тапқыр келіп, үшінші тапқыр жеңді. Ранил Нуриев! Бір қос табады. Рамил. Опыты зор енді. Тәжірибесі зор. Мұны Мәскеуде ішлейдір әлі бірәр ресторанда шеф-повар болып. Бек мүмкін, бек сірлігіне елмайып қойды Ранил Нуриев, һәм Рамил Ғалимжанов икегізді. Сіз біздің тапшырыбызның генераль спонсоры болған Көкмара металл сауытсаба заводы ашық акционерлік жамиятынан әлегі табаларға ие боласыз. Бек зор рахмет. Зор рахмет өзіңізге келген үшін, қызыклы рецептлар көрсеткен үшін. Рамил, сенікі де бар. Әлігі бөлек, алып қайтасың тұрмыш шешкеңе. Бөлек етесің, яңа айылға менен бөлек сұрамады кеме? Рахмет екізор. Рахмет өзіңізге келген үшін. Тілектеріңіз болсан, тамашашыларға рахмет етегіз. Нәрсе айтым, мен ұшы тәмлі күреш топшырына шақырған үшін біріншіден сеңа рахмет етем. Һәм бұл тәмлі күреш топшыру алға табыда шулай матур иттіріп ішләп кетсін де менде. Үшләсін, тәмлі рецепттар білен шақаттырып тұрсын, әр уақыт. Шеф-повар. Шеф. Һәм инде бик зур рахмет тәмле көрәш командасына һәм шәхсән сиңа булат. Бик күңелле һәм тәмле тапшыру өчен. Һәм инде алга табада сезгә зур үсешләр, зур үрләр, инде тамашачыга матур итеп тәмле итеп яшәгез. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалынан күзәтеп барык. Сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Пока. Her
Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Жанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.